Театрыбыздың легендар актрисасы, Режиссерның от қазанған артисткасы, театрыбызды түзуші, бірінші актрисасы Хадиша апа Сәлимованың тушлығын көрсетіп кетесім келе. Міне бұл күміш теңкелерден түзілген тушлық Хадиша апа Сәлимова бөлек еткен тушлық театрда. Ол шуңа көре бек қадірлі экспонат. Зәңгершәлде мәсәлән бірінші Обыстайны ойнаған вақытта оланы киіп ойнады. Бүтен спектакльләрдә дә шуны шиңләтеп Хадиша апа сәхнәдә бик күп рольләр иҗат итте. Монысы инде Хадиша апаның вееры. Алар Васа Железнованы уйнаган вакытларда тоткан вееры. Һәм инде менә бу йопма, инсәгә куя торган йопма. Моны Хадиша апа театрга бүләк итте. Ул вакытта мин театрга килгән генә идем әле. Мин шуннан бирле менә шушы йопманы бик күп мәртәбәләр спектакльдә үземдә кулландым. Соңгы төн спектаклендә таң кыз өчен бирелгән экспонат итеп моны без театрда саклыйбыз. Бу Хадиша апаның истәлеге. Үзеннән соң тирән ис калдырган, бик күп рольләр башкарган Хадиша апаның рухы бүген дә театрда яши. Хадиша апа күп кырлы шәхес иде. Аның өстенә ул менә яхшы актриса булу өстенә ул мандолинада да бик матур уйный торган иде. Театрда без аның мандолинасын саклыйбыз. Бу мандолина нәрсә белән безгә кадерле? Ул Хадиша апа мандолинасы булу белән генә түгел. Безнең артистлар анда, Муса Җәлил Минзәләдә вакытта, театр артистлары белән концерт куеп йөргән вакытта, менә шушы мандолинада көйләр дә уйный иде дип искә алалар. Шуңа күрә бу мандолинада Муса Җәлилнең дә кул җылысы калган дип уйлыйбыз һәм шуңа күрә без аны бик кадерләп саклыйбыз.